Все науки познать очень сложно, а в 21 наш атомный век без наук нам прожить невозможно, ведь без них как без рук человек. 29 сентябрь көнне бүтін ил буенча гомумдәүләт проекты шикләрендә үсеш ноктасы санлы һәм гуманитар профильдәге мәгариф үзәкләрен ачу марафоны үтте. Бу көнне мәгариф һәм фән министры Айбулат Хаҗин туры эфирда үсеш ноктасы үзәкләре булган республика мәгариф учреждениеләре белән элемтәгә чыкты. Башкортстанда 42 үзәк ачылса, безнең районда мондый шатлыклы вакыйганы югары яркидәге 1-нче гимназия укучылары кичерде. Бу безнең районда 3-нче үзәк. Узган елда Базытамак һәм югары яркидәге 4-нче урта мәктәпләре укучылары шушы проект нигезендә модди техник базасы заманча баетылган тормыш иминлеге нигезләре, информатика, шахмат кабинетларында дәрестән тыш шөгыльләнә башлаганнар иде. Үзәкне ачу тантанасында район хакимиятенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Рәмбил Хәйретдинов, мәгариф бүлеге начальнигы Гөлнара Кашапова, мәктәп директоры Айсылу Насретдинова, укытучылар һәм укучылар катнашты. Уважаемые ребята, пусть вот этот день, когда мы открываем, станет точкой отсчета нового времени. Пусть он станет действительно фундаментом новых достижений, новых побед. Я очень желаю, чтобы вы, уважаемые ребята, взаимодействуя уже с ребятами из других школ, а у нас таких центров точек сейчас в нашем районе 3, чтобы вы добивались больших успехов. Оснащен современным оборудованием, которое даст возможность увлекательно изучать основы 3D-моделирования, 3D-печати, основы робототехники, научиться управлять квадрокоптером, а также оказывать первую медицинскую помощь на манекенах-тренажерах. Благодаря такому центру не только дети, но и взрослые, педагоги смогут всесторонне развиваться, открывая для себя новые возможности. Тантаналы шартларда кызыл тасма киселгәннән соң кунаклар үзәккә агылды. Үзәкләр буйлап экскурсия оештырылды. Кунакларга информатика хезмәт кабинетларында тормыш иминлеге нигезләре укытучысы Данил Шахабудинов 10-нчы сыйныф укучылары белән манекен тренажерлар белән практик эш, беренче медицина ярдәме күрсәтү күнекмәләрен күрсәтте. Допустим, человек подается в ресторане, и для оказания первой помощи в таких ситуациях необходимо обхватить его сзади и резким толчком в живот вытащить инородный предмет. Технология фәне буенча укытучы Тимур Шамсутдинов 3D модельләштерүнең асылы эшчәнлеге белән таныштырды. Укучылар 3D принтерда һәм легода эшләгән модельләре белән ихлас уртаклашты. Проектлар эшчәнлеге кабинетында кунакларны бик күп җыр конкурслары җиңүчесе Илнар Гыйлметдинов дәртле җыры белән каршы алды. Шахмат зонасында исә кунаклар булачак чемпионнар белән танышты. Үсеш ноктасының ачу тантанасының һәр мизгелен фотоаппаратка төшереп йөргән 11-нче сыйныф укучысы, уку алдынгысы Айнур Латыпов кунакларга мавыктыргыч итеп проект чикләрендә алынган фотоаппаратның үзенчәлекләре турында сөйләде. Үзәк ярдәмендә мәктәп укучылары үзләре өчен яңа мөмкинлекләр ачып, төрле яклап үсә алачаклар. Үзәк эше мәктәп укучылары өчен сыйфатлы заманча белем бирү мөмкинлекләрен киңәйтәчәк. Балаларда заманча технологик һәм гуманитар күнекмәләр формалаштырырга ярдәм итәчәк. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.